Менә бу кеше яши торган бүлмә, аның түшәменнән яңгыр сулары үтеп, диварларын чылаткан. Идәндә исә күләвек барлыкка килгән. Суны җыеп бетерерлек түгел ди бүлмә хуҗасы. Холодильникны включать итеп булмый. Төтен чыга в розеткадан, люстрдан су ага, постельләр җуыш, киемнәр җуыш, чиләк су, менә дежурить итәбез килеп. Хидия Вәлиева да 5-нче катта яши. Яңгыр сулары чылатканнан соң аның түшәменең бер өлеше җимерелеп үк төшкән. Диварлары күгәрә башлаган. Көннәребез газапка әйләнде дип елый әлеге ханым. Жауды мен куям, түгеп барам. Менә анарысын нишәдә итте дә, бу җимерелеп төште. Кая барырга белмим. Шуннан без бардык кызым белән. Нәрсәгә? Старый Казанга директор җанына. Килеп төшерделәр. Бер минутлык юк. Яңгыр жауамын, мин җылыйм. Яңгыр сулары тудырган авырлыклар белән бу йортта яшәүчеләр генә түгел, без дә очраштык. Бурты беткән ишекләрне тиз генә ачарлык түгел, шактый көч кирәк. Әлеге йортны шундый хәлгә кем төшергән соң? Баксаң, аны цикләндергә тиешле кешеләр капиталь ремонт ясаучылар икән. Сентябрь башында Мәҗит Гафури урамындагы буйда эш башланган. Түбәне сүтеп атканнар, яңасын ябарга ашыкмыйлар. Яңгырлы көннәрдә бөтенләй эшләмиләр. Эшчеләр түбәле җылы өйләрендә, ә менә бирдә яшәүчеләрнең яңгырдан качар урыны юк. Без капиталь ремонтны ПАК Групп дип аталган оешма ясауын ачыкладык. Аларга шалтыратып аңлатма сорадык. Дождь идет. То есть это не по технике безопасности не положено в дождь работать? Да. А как вот людям быть? Ну, руководству передали, будут решать вопрос. Бу йорт узган гасырның 80нче елларында төзелгән. Башта ул Казанның Тошмаш заводы карамагында була. 2016 елдан шәһәр балансына күчерелә. Быел күп фатирлы йортларны төзекләндерүнең өстәмә программасына кертелгән. На сегодня выполнение составляет... Бүгенге көндә эшләр 45%-ка башкарылган. Хәзер подрядчы оешма явым-төшем булган очракта кабат су басмасын өчен кирәкле чаралар күрә. Алар һәр фатирны карап чыгып, килгән зыянны капларга әзер. Әмма бүлмәләргә әле дә су үтә. Бу күңелсезлекләргә тагын бер проблема өстәлгән. Бер атналык җылылык шелтәрендә авария булып, подвалга кайнар су тулган. Җылы сусыз калганнар. Управляющий компанияга звонить итәбез, җыелышып, монда күп кеше звонить итте. Я трубканы алмыйлар. Я заявканы алдык дип берничә миллиард. Водоканалга звонить иттеләр. Водоканалга звонить иттек, безгә заявка булмады диләр управляющий компаниядан. Тулай торакта 300-гә якын кеше яши. Әлеге йортка Иске шәһәр идарәче оешмасы хезмәт күрсәтә. Мы не можем туда попасть там. Подвалны су басу сәбәпле без анда керә алмыйбыз. Башта аны суыртып бетерергә кирәк. Кайнар су бирсәк, ул да подвалга тулачак. Беренче каттагы фатирлар кайнар парга буылачак. Канализация сулары исенә дә агуланырга мөмкиннәр. Аңлатма сорап без Казанның водоканал оешмасына мөрәҗәгать иттек. Анда канализация кыйсы җимерелгән дип җавап бирделәр. Для нормализации системы водоотведения халыкны су белән тәэмин итү өчен суырту җайланмасы урнаштырылды. Хәзер канализация кыйсын төзәтү эшләре алып барыла. Димәк, әле бирдә яшәүчеләргә кайнар суны тагын берничә көн көтәргә туры киләчәк. Чулпан Касыймова, Мазияддинов, Яңа Гасыр каналы.